Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Җәзвәгезне яки чәйнегезне куегыз вә Сарайның Лары каналына рәхим итегез. Бүгенге чыгарылышым булачак Мәтбух хәбәр сәрләүхәсеннән. Һәм мин ошбу сәрләүхәдә Шайтан туе, Бозык шәһрә вә чәшембиәп вә вакытны мөсриф итү турында сөйләрмен. Әйдәгез, башлап җибәрик. Безнең Казанда әле бер бер концерт булды, Шайтан туе дигән. Әле менә белгән, белгән, белмәгән кеше әле моңа шаккатыр инде. Татар кешесе менә үзенең концертын үзен усал дип әйтеп, һәм үзен шайтан дип әйтеп, әле тәнен, битен, барча күзләрен сырлап, сәләтсез ничектер акыру, җикерү, маймылларча Менү, маймылларча кылыну, шулай бер концерт оештыралар. Оештырган инде ул, анда хатыннар, ир кешеләр, татар булган хатыннар, ир кешеләр җыелган һәм шунда Шунда кул селкиләр, кул чабалар анда. Әле ничектер. Бер-берсенә сертелеп утыралар. Менә шул шул ахыр заман инде вакыт. Шундый туйлар, ничек алар үзләренең туйларын шулай туйлар дип атыйлар. Дөрестән дә бу үзен кеше әгәр дә үзен атаса шайтан дип яки мин усал дип, ул кешегә бөтенләй әйләнеп тә карарга кирәкми. Шайтан, чөнки яхшы, яхшы кеше үзен шайтан дип атамый, ул бер шайтаннан кача, шайтанга юл бирми һәм шайтаннан үзен саклый. Ә бу кеше үзен шайтан дип әле әйтеп утыра. Шундый гөнаһлы эшләр, эшләр кыла. Һәм бу гөнаһлы эшләр безне алып бара бозык шәһрәләргә. Чөнки дөрестән дә ул үзен шайтан гына мин усал дип это атамаган әле. Әле битен дә, тәнен дә сырлаган. Битен кара бәт, битен сырлаган, шундый сы әле үзен шайтан усал дип атаган, әле битне дә, тәнен дә сырлаган кешегә бөтенләй якын килергә дә ярамый. Дөрестән дә, ник татар кешесе, әгәр дә анда дөрестән дә ниндидер булса татарлык бармы, юкмы, белмим ансын. Анда юктыр татарлык, чөнки безнең хәзрәтләребез, күренекле кешеләребез, Казанны саклаган кешеләребез, исламны җиткергән кешеләребез, алар шундый үзен усал дип, усал дип һәм шайтан дип үзен йөрмәгәннәр. Алар алар йөргәннәр, без миһербанлы кешеләр, без хәйрәче кешеләр, без мәртәбәле кешеләр дип йөргәннәр. Ә монда шундый хәлләр һәм бу хәлләр бозык шәхрә шәхрәләргә генә китерә. Чөнки менә бу гөнаһлардан безнең шәхләребез алар һаман да бозылачак, алар бер дә ямьсез, ямьле булмыячак. Чөнки чөнки ямьле шәһрә, шәһрә. Әгәр дә белмәсәгез, шәһрә ул йөзне аңлата, йөз, безнең бит йөзен аңлата. Ямьле шәһрә ул безнең Аллаһы Тәгаләнең Аллаһы Тәгаләгә буйсынып яшәгәндә генә була. Әгәр дә без Аллаһы Тәгаләгә буйсынып яшәмибез, дигән, безнең шәһрәләребез бозыклыкка төшә. Һәм җыерчыклар белән бөтенләй каплана. Каты-каты җыерчыклар белән җыерчыклар килеп чыга безнең битенебездә. Һәм бу әле бу гамәлләр чәшем бияп. Әгәр дә икенче сүз белән әйтсәк, чәшем бияп, ул оятсызлык. Дөрестән дә оятсызлык. Үзенне, үзенең ана тума чыгып, ялангач чыгып кешеләр алдына, әле үзен шундый начар исемнәр белән үзен әйтеп, Мөхәммәд саллих алейхи вәсәләм үзен кешеләргә начар исемнәр кушырга тыйган. Һәм бу оятсызлык, бу оятсызлык менә бу татарга хәзер, менә татар мөхите бөтен нәрсәне түзә инде. Аны руслаштыралар, бик каты руслаштыралар. Аны берничә гасыр буе урыслаштылар, урыслаштыралар. Аны һаман да шайтанга әвереләштерәләр. Бу һәм без татар мөхите һаман да аңар каршы килгән. Ә монда хәзер инде шайтан артыннан йөриләр. Менә Һәм бу һәм бу бу вакыйга әле, бу вакыйга, аңар барган вакыйга, аңар барган менә бу усал дигән кешегә барган кешеләр әле кул селтәгән анда, кул чапкан әле бер-берсенә сертәлеп йөргән кешеләр, ир кешеләр, кыз хатыннар, Ку, әнә анда күп, күп кенә, әгәр дә алдагы рәтләрне карасаң, анда күп итеп кыз хатыннар җыелган. Бөтеней, бөтеней. Кыз хатыннарның бөтеней иманы әз, иманы шундый көчле түгел, ир кешеләрнеке шикелле. Чөнки ир кешеләр күбрәк укыйлар Коръәнне, һәм Коръән артыннан күбрәк ияреп баралар. Бу әле бу бу вакыйгага барган кешеләр әле мөсриф кылалар үзләренең вакытларын. Аллаһы Тәгалә аларга биргән вакытны, әле картаюга кадәр вакытны биргән. Алар ничектер Аллаһка дога кылсын өчен, Аллаһка буйсынсын өчен һәм үз гамәлләрен Аллаһка үз гамәлләрен Аллаһка Аллаһ белән Аллаһ Аллаһ ризалыгы өчен кылыр өчен биргән вакытларын шундый ямьсез бер гамәлдә уздыралар. Бу дөрестән дә яман. Бу әгәр дә менә Гаяз Исхакый белсә, ул языр иде менә шул гамәлләрне. 200 елдан соң инкыйраз, ул менә бу гамәлләрдә, ул менә бу гамәлләрдә, менә бу шайтан дигән кешеләрнең кешеләрнең килеп үзен атап, кешеләрне җыеп һәм шул гөнаһ ачык итеп гөнаһ кылуда. Менә бу безнең үлемебез. Дөрестән дә, монда монда бер нинди бер нәрсә дә, Шул вакыйгага менә бу шайтан туе, менә усал дигән кешеләргә һәм җырлый торган, бии торган кешеләргә бөтенләй ияреп барырга да кирәкми. Ул шундый начар, аны шун, шундый начар ши һәм шәшен бияп гамәлләргә өнди торган кешеләр. Ул, ул гамәлләр харам, ул гамәлләр көферлеккә алып бара, ул гамәлләр файда китерми бу дөньяда, теге дөньяда да китерми. Һәм ул ул гамәлләргә ияреп бару үзеңне җәзага тарту дип аңлата. Алла сакласын һәм безнең милләтебезне сакласын Аллаһы Тәгалә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.